Чираттагы кытлау сәламебез Шырдаклы районы Поповка авылына аша. Бүген үзенең олы 80 яшьлек юбилейлы туган көнен мөхтәрәм милләттәшебез Сыраев Марс Фәрит улы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Анисә, кызлары Венера, Флюра, Эльмира, Гөлнара, улы Рәис, кияүләре Марат, Фәрит, Илдар, Ирек, килене Лилия, оныклары Илдар, Илнара, Тимур, Руслан, Амина, Эльвина, Аделина һәм Амина котлап җылы теләкләрен ирештерәләр. 1942 елның 16 августында илебез күләмендә бик авыр еллар булган дәһшәтле Бөек Ватан сугышы барган чорда безнең газиз кешебез гаиләдә 4нче бала буларак якты дөньяга аваз салган. Балачак еллары шушы афәт белән урлана якын кешебезнең. Яшүсмер чагыннан ук җиң сызганып хезмәт итәргә алынган кешебез гомер барышында сынатмый. 50 елдан артык бер үк җирдә Агропромснаб оешмасында Шырдаклыда водитель-экспедитор буларак хезмәт итә. Газиз кешебез, сөекле әниебез белән алар якты дөньяга безне 5 балаларын, 4 кызлары һәм 1 улларын тудырып, чын кешеләр итеп тәрбияләделәр. Бүгенге көндә без инде барчабыз да үз гаиләләребез белән яшәп, әти-әни янәшәсенә еш кына кунакка кайтырга ашкынып торабыз. Газиз ирем, рәхмәт сиңа, гомердә дә гаиләңне ким хур итмичә яшәткәнең өчен, мине бәхетле хатын ясаганың өчен, балаларыңны якын итеп үстергәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Мин сине олылап, хөрмәт итәм һәм бу сөюемнең гомерлек булуына ышанам. Раббым, канатларыбызны мәңге парлы кылсын. Шушы картлыгыбызны бала оныклар бәхетенә күмелеп матур билик әле. Булса да була инде ул олы хәрефтән шәхесләр. Борылып әткәй артыңа кара әле. Никадәр киң, озын юл калганында. Күрәсеңме? Бу синең горур килеш иткән гомерең, матур узган елларың. Безнең кадерле кешебезгә 80 яшь тула. Шул кадәр җылы хисләр били бүген безнең күңелне. Сиңа кунакка кайтканда ишекләр ачык, әнкәйнең табыны корган, өйдән тәмле бәлеш исе чыга. Гомере безнең әтинең намуслы хезмәттә үтте. Ул бик тырыш, уңган, җитди һәм таләпчән. Халык алдында олы ихтирам казанган шәхес. Аңа төпле киңәш артыннан бар туганнары, бар дуслары чаба. Инде бихисап еллар узса да, аны бар төштә дә онытмыйлар. Олысы да, кешесе дә тик җылы сүзләр белән генә телгә алалар. Чөнки ул дөрестән дә бик йомшак күңелле кеше. Ул кирәкле сүзен дә, киңәшен дә табып юата да ала, аңламаганны ярып та сала дигәндәй. Без бала оныклары өчен ул җанын кызганмаган әти һәм бабай. Ни телик сиңа юбилейда? Теләгебез бер, газиз әниебез белән тигез, матур картлык кичерегез. Раббыбыз үзе сиңа кылган изгелекләреңнең әҗер савабын күрергә язсын. Бер, безнең сиңа карата мәхәббәтебез дә, хөрмәтебез дә олы. Әтиебезгә 80 тула бүген. Кем ышаныр гомер узганга? Бер карасаң, әле 60 кына диеп булыр иде бит аңа. 80 инде. Утыр яныбызга, бераз гына ялын ит әле. 100 яшеңә кадәр әни белән тынычлыкта әткәй җит әле. Күп үтелгән, күп күрелгән инде, бер матур җыр сыман җырланган. Синең гомерләрне яшәр өчен Аллаһыдан тик син сайланган. Балаларың, оныкларың үсә, яратышып бабай дияләр. Мөмкинлекләр чыккач, яннарыңа сөенешеп алар киләләр. Уфтанма әле, гомер азагына җиттек икән диеп кайгырма. Юкка барга күңел төшереп син, ашыктырып, зинһар картайма. Хөрмәтле Марс Фәридович, олы юбилеегез мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Синнән күчкән яшәү кеше әти,
Гомер үзәнендә синең эзләр дәшә безне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп үпкәләмә әле елларга. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз